Мәдинә Маликова. Көмеш Билбау. Ишек ачылуга ак җәймә белән капланган ятактан торып басты ул. Йөзендә гаҗәпләнү чагылды. Аннары гүяки болыт күләгәсеннән кояш чыктымыни. Ирен читендә сөйкемле чыкыр пәйда булды. Күзләрендә таныш ычкыннар кабынды. Хәтта чәчләреннән нур сирпелде кебек. Кайчандыр патша сарайларыннан да күренмәс әкияти манзара балкыган зур тәрәзә каршында, зиннәтле бүлмәдә, затлы нигъмәт тулы табын янында ул шушынды иде. Шул хәтле якын, шул хәтле газиз, үз тәнеңнең, җаныңның яртысы. Ул кочагын җәйде. Әминә кулларын сузып аңа таба атлады. Башын күкрәгенә салды. Күңелен әйтеп бетермәслек куаныч биләп алды. Ул терелгән, үзгәрмәгән, һаман элеккечә. Әллә төш күрәм инде дип аның башын сыйпады Әмир. Каян белдең минем сине көткәнне? Үзем сагынып килдем. Мин чакырдым сине, теге чактагы кебек. Хәтерлисеңме? Бию кичәсендә. Мин үзем бардым. Юк, мин чакырдым. Теге кичне син чакырган идең. Чакырдың, килдем, син чыкмадың. Газаплама мине. Әмир кайнар пышылдап, бер кулы белән аны күкрәгенә кысты, икенче кулы белән баш артыннан чәчен авырттырып умырып тотты да үзенә тартты. Бу авырту шул кадәр татлы иде. Шул мизгелдә Әминәнең колагын этеп бер пышылдау килеп иреште. Мин сиңа ышанам. Онытма. Онытма мин барын. Ул ике учын Әмирнең күкрәгенә терәп, артка кайрылды, борылып ишеккә карады. Аны кычкан куллар йомшап киткәндәй булды. Кем бар анда? Әминә чәчләрен рәтләде. Әмир, ниләр булды ул кич? Дөресе шул, мин сине шундый сагындым. Түзәр хәлем калмаган иде. Килер алдыннан кайда булдың? Кемне күрдең? Шуны сорарга килдеңмени? Мансур Хуҗиевич тикшерүче зарлана. Кем кыйнаганын әйтмисең икән? Аннан алда ниндидер ярамаган нәрсә эчкән булгансың. Әмирнең йөзе сүрелде, күзләрендәге ычкыннар юкка чыкты. Милицияга ялландың мәллә? Җинаятьчеләрне табып утыртырга кирәк бит. Кемгә кирәк? Ниндидер милиционерны начальнигы мактасын өченме? Кысылмаган җирең юк. Әминә башын иде. Калтыранган куллары белән сумкасының биген ачты. Ул анда бер-ике алма, әфлисун салган иде. Хастаханәгә күчтәнәшсез бармыйлар бит инде. Ләкин аларны биреп булмый иде. Капшанып, сумка төбеннән көмеш билбау тартып чыгарды. Минем моны кияргә хакым юк инде. Куй шунда, диде Әмир, башын читкә борып. Әминә бер-ике адым алга атлап, билбауны ак чүпрәк белән капланган тумбочкага куйды. Сиңа тагын бер сүз әйтәсем бар иде. Теге чакта тыңлар хәлдә түгел идең. Әйтергә иде, авызыңа йозак салмаган. Һәммәсен сүз белән әйтеп бетереп булмый. Күз карашыңнан аңладым. Сиңа шулай җайлы булыр дип уйладым. Кайчан синең миңа җайлы эш кылганың бар? Мине кайгыртсаң, улыбыз тупырдап үсеп килер иде инде. Ике улыбыз, дип пышылдады Әминә. Әйе, агалы энеле, икәү дә, өчәү дә. Әйткән идем бит мин сиңа. Безнең игезәкләребез булырга тиеш иде. Кичер, мин синең өметләреңне аклый алмадым. Әмир ятагына утырып башын иде. Иңнәре салынып төште. Соңгысын әйтмәскә кирәк булгандыр. Җан яраткан кешенең булай да сыкрап торган йөрәк ярасына ни инде учлап тыз салырга. Әмма ул әйтте. Моннан ары бер кайчанда чакырмасын һәм үзе дә килмәсен өчен әйтте моны Әминә. Мансур Хуҗиевич, исәнмесез? Сезнең белән депутат Нуриевның ярдәмчесе Илзирә Хөснуллина сөйләшә. Әмир Солтанович сезнең белән очрашырга тели иде. Бүген сәгать 3-тә килергә мөмкинлегегез булыр микән? Әмир Солтанович чакырганда мөмкинлек табарбыз инде. Затлы бина, мәрмәр идәннәр, кызыл паласлар, сузылган баскычлар, җем-җем йылкылдап янып торган алагаем зур бәллүр люстралар.
Өстән аска тавышсыз шуышып йөргән лифтлар. Тыныч, буш, мәһабәт бина. Тормышның түбән катламнарында күбрәк айкалырга күнеккән тикшерүче, мондый урыннарга килгәч, гадәттә фәлсәфи уйларга бирелеп ала. Бар бит кешеләр, эшкә дә, театрга барганда йөриләр. Андыйларга гадәти контораларга төшеп утыруның фаҗигага әверелүе гаҗәпмени. Пыяла куышта актан киенгән милиционер утыра иде. Тикшерүчене күргәч торып басты. Тыңлыйм сезне. Җавапны тыңлагач, телефон трубкасын күтәреп шалтыратты да, хәзер төшеп алырлар диде. Баскыч борылышында ак якалы зәңгәр күлмәк кигән, көлсү чәчен күпертеп куйган, урта буйлы, нечкә билле хатын-кыз күренде. 30лар тирәсендәдер. Буйсыны ыспай, ә менә төскә биткә уртача. Борыны юка, җеп кебек сызылып каралткан кашлары астыннан күзләре сагайып, эчке курку белән карый. Кыз нык кызартылган иреннәре көчәнеп елмая. Сөйкемлелек җитми ханымга. Ә бәлки туташкадыр. Ялгызга охшаган. Мәгәен баласы да юктыр дип нәтиҗә чыгарып куйды тикшерүче. Исәнмесез, рәхим итегез. Әмир Солтанович сезне көтә, диде хатын тавышына мөмкин кадәр бал өстәргә тырышып. Тыштан да, эчтән дә йылкылдап торган тимер лифтта өскә күтәрелделәр. Сары каймалы кызыл келәмгә тавышсыз басып, коридор буйлап үттеләр. Ул такталар эленгән ишекләрнең берсен ачтылар. Алгы бүлмә буш иде. Эчтәге ишеккә беркетелгән алтактага Россия Дәүләт Думасы депутаты Нуриев Әмир Солтанович дип язылган. Зур бүлмәнең түрендәге өстәл артыннан йомры җирән башлы, текә муенлы, киң җилкәле ир кеше торып басты. 2 атна элек кенә ул шәһәрнең иң хәерче хастаханәсендә башы марлига уралып, телсез хәлсез яткандыр дип кем уйлар. Урын кешене бизәми, кеше урынны бизи диләр тагын. Сафсата, тәмле сыйфатлы ризык белән тамагын туйдырып, юындырып, кырындырып, шушылай ыспай киендереп, исле май сибеп, шушы урындыкка менгереп утыртсаң, 4 саны төгәл, мие чиреп акмаган теләсә кайсы бәндә егет солтаны булып күренәчәк. Мансур Хуҗиевичка исә бу адәм хастаханә ятагында чакта күңелгә ятышлырак тоелган иде, гадирәк, эчкерсезрәк кебек. Хәзер исә ялтыравык киң өстәл 2 араны атлап үтеп булмаста итеп бүлеп куйган иде кебек. Узыгыз, уз дип 2 кулын сузды Нуриев. Менә монда утырыгыз дип ян өстәл кырыендагы урындыкка күрсәтте. Шулай итеп, 2 арада дистанция калдырды. Дустына сөйләшергә теләгән начальниклар кагыйдә буларак урыннарыннан күчеп каршыга утыралар. Ә бу алай итмәде. Рәхмәт инде, сүз тыңлап килүегезгә, диде. Повестка белән үзегезгә чакыртсагыз да бернишли алмас идек. Сезне булай гына чакыртып булмый, диде, чак кына көлемсерәп Мансур Хуҗиевич. Адвокатыгыз телефоннан шалтыратып, ник борчыйсыз андый зур кешене дип кызыксынса гына инде. Ха, дип бармаклары белән җирән бедрәләрен тузгытып көлеп куйды Нуриев. Кайларда гына йөрми, ниләр күрми ир егеткәй белән ат башы. Җырда да җырлана бит. Малай чакта ук шактый кыен ашаган булды. Андыйларны тикшерә китсәң, сезгә дә эш күптер. Буш тотмыйлар. Төркем бандалары йышып, Казанны бүлешеп бетерделәр дигән сүзләр йөри. Исемнәрендә атап әйтәләр. Жилка, Квартал, Перваки. Әле анда бер өйре кабахәтләрчә үзен дахи шагыйребез Хади Такташ исеме белән атаган диләр. Бу урында Нуриев йөрәге әрнегәнне белдергәндәй күрсенеп куйды. Шагыйрьнең үзе түгел, урам исеме белән. Яшәгән җирләрендә укмашалар, шуңа карап төркемнәренә кушамат тагалар дип, аның сүзен җипләде тикшерүче. Кайчан шуларга чик куелыр инде? Балаларны урамга чыгарга куркыныч. Күптән тамырларын кыртырга кирәк. Ил булганып, дәүләтнең нигезе какшаганда җинаятьчеләр азына шул инде. Андыйның тамырына чабар өчен балтаның үткен, нык булуы кирәк. Хакимият кулындагы балтаның диюм. Җинаят өчен гадел җәза бирелергә һәм ул кутылгысыз булырга тиеш. Сез бирәсез безгә коралны,
бездән аны дөрес куллану таләп ителә. Нуриев тикшерүченең каршыннан күзләрен яшергәндәй, өстәлендә яткан газеталарны тәртипкә салгандай итенде. Таләп куючылар табылыр ансы. Минем сезнең белән конкретрак сөйләшәсе килгән иде. Бу хастаханәгә эләгүем мәсьәләсендә. Җинаять эше ачуга ук барып җитмәгәндер шәт. Сез ничек уйлыйсыз? Дәүләт думасы депутатын эштән чыгарып кыйнап ташлаганнар, мөгаен үтерергә теләгәннәрдер. Покушение на убийство. Уголовный кодексның 30-нчы статьясы. Депутатка һөҗүм аеруча куркыныч җинаять. Ул ачылмый калырга тиеш түгел. Төптәнрәк уйлап карагыз әле. Нинди дошманнарыгыз бар? Бәреп үтерергә алҗыганнарын белми идем әле моңарчы. Әгәр дә сез гади гына сорауларга җавап бирергә риза булсагыз, бу очракта безнең эш күпкә җиңеләер иде. Сорагыз, җавап бирербез. Сез берәр төрле психотропный препарат кулланмыйсызмы? Наркоман димәкчеме әллә мине? Һәр хәлдә каныгызда билгеләре табылган бит. Анализлар шуны күрсәтә. Анализ ни күрсәтмәс. Хатын командировкада иде. Бала бисендә, өйдә ялгызым. Яшереп булмый, бераз салып та куелды. Суыткычта барын капкаладым. Текиласы, мангасы, помидоры, колбасасы бергә кушылган. Анализ ясаганда ул җәһәннәм катнашмасы нинди булып күренмәс. Берәр төрле дару да эчмәдегезме? Дару? Күмер тимәсеннән башка нәрсә капканым да юк. Анысы да алай-булай аш казаны үзен сиздергәндә генә. Хәзердә бар булганы менә шушы. Шулай дип, Нуриев өстәл тартмасыннан 3-4 дару кабы чыгарды. Бирегез әле дип кулын сузды тикшерүче. Нәрсәгә ул сезгә? Экспертиза ясатырбыз. Анысы ник кирәк тагын? Язу өстендә бит. Ни икәне булай да мәгълүм. Шулай дип, Нуриев капларны кире тартмага салды. Сез аларны күптәннән эчәсезме? Әйтәм бит, аның ишне гомер капканы юк иде. Сихәтләнеп бетү өчен кирәк дип табиблар әле бирде. Башка берәр кеше кулыннан дару алып капмадыгызмы? Тумана карчык түгеллә мин теләсә кемнән дару сорап йөрегә. Хаста да түгел. Бәлки үзегезгә сиздерми генә эчергәннәрдер. Нуриев аңа шак катып текәлде. Кемнәр? Ник? Экспертлар әйтүенчә, андый маддәләрне кайбер имтымчылар да кулланалар икән. Әйтик, берәр ширдән дәва дигән булып. Кемдер бузган, сихерләгән, күз тидергән, шуны кире чыгарга ярдәм итә дип. Яисә сөйдергеч рәвешендә. Соңгы сүзләрдән Нуриев дертләп китте. Миңа сөйдергеч эчергәннәр димәкчеме әллә сез? Ходай язмаганны. Кызганычка каршы андый хәлләр булгалап тора шул. Табындашларыгыз кемнәр? Нуриев сорауны тыңлап бетермәде. Нинди табындаш? Өйдә бер үзем дидем бит. Бәлки, хатыныгыз китәр алдыннан суыткычка куеп калдыргандыр. Шул ук текилага кушып мәсәлән. Луизамы? Нуриев башын чайкап куйды. Юк инде. Аңа кагыла алмассыз. Ул кадәрсенә юл куеп булмас. Текиланы мин шул көнне алып кисәмә салып кайттым. Демәк, сез кичен өегезгә кайтып текила эчкәнсез, авокадо белән помидор ашагансыз. Аннары төнгә каршы өегездән чыгып киткәнсез. Җәяү. Ник персональный машинагызны чакырмадыгыз? Кая чыгып киткән? Бер кая да китмәгән. Алайса, ничек соң Мусинаның тәрәзә каршына барып чыктыгыз? Шул текила галәмәтедер инде. Әйтәләр аны, урыс аракысыннан яхшысы юк дип. Нәфес бит, төрлесен татып карыйсы килә. Тәмам башны бутаган. Ник чыгып киткәнмен, кая барганмын, берни хәтерләмим. Ярый әле шунда егылгансыз. Башка җирдә булса, бәлки ихтибар да итмәсләр иде. Карда озак ятып, каты салкын тигезүегез ихтимал булган. Бәлки, Алла сакласын, бөтенләй уянмаска. Мусина коткарды сезне. Бер генә дә түгел, 2 тапкыр. Нишләп 2? Сезне тәрәзәсеннән күреп, ашыгыч ярдәмгә шалтыраткан 1. Кемлегегезне ачыклар өчен аны чакырга туры килде. Ул сезне таныды. Бусы 2. Тикшерүче депутатка сынап текәлде. Әминәнең аны күргәч ничек үксеп елаганын әйтергәме? Үз-үзен белештермичә, кулларын үбә-үбә ничек үзгәләнгәнен. Менә хәзер өстәлдәге газета битләрен актаргалаган тынгысыз бармакларны.
Нуриевның карашы каядыр пычмакка төбәлгән. Чырае агачтай җансыз кебек иде. Юк, хискә бирелүчән, нечкә күңелле хатынның ул чактагы хәлен бу минутта сөйләп утыру урынлы булмас. Әмма бу кеше аның йорты турына очраклыгына барып чыкмаган. Һич юк. Тикшерүче башлаган сүзен дәвам итте. 15-нче хастаханәдә билгесез сукбай булып ятсагыз, ничек дәваларлар иде дә кайчан сихәтләнер идегез әле. Мусина кемлегегезне әйткәч, сезне шундук махсус клиникага күчерделәр. Анда нинди аппарат, дару кирәк, һәммәсе бар. Теләсә кайсы профессорны чакыртып китерәләр. Нуриевның чырае агарынып китте. Миннән сорамадыгыз бит кемне кая алып килергә. Анысы инде сезнең эш. Җинаятьне тикшерүдә үз фаразларыгыз бардыр. Фаразлар бар. Сезне урам бандитлары кыйнагандыр дигән фикер мәсәлән. Җинаятьнең бердән-бер шаһиты сез. Алар ничә иде, кыяфәтләре, киемнәре, йөз чалымнары ни дип килеп бәйләнделәр? Кулларында берәр төрле әйбер бар идеме? Әйттем ич инде, хәтерләмим дип. Бу очракта минем үз фаразым бар. Нинди инде ул? Бәлки безгә дә әйтерсез. Машина бергәндер дип уйлыйм. Ләкин судмедэксперт әйтүенчә, минем белүемчә, дип аның сүзен бүлдерде Нуриев. Җинаят эше кузгатыр өчен каза күргән кешенең гариза бирүе зарур. Минем андый гариза биргәнем юк. Бәлки урам баганасына башымны үзем бергәнмендер. Текила галәмәте тәсирендә. Психотропный дигәнегез дә шулдыр әле мөгаен. Үзегез җинаятне тамырыннан кырытуны таләп итмәкче, диде теше сызлагандай чырайын сытып тикшерүче. Топтап изеп ташлаган әдәм актыкларыннан үч аласыгыз да килмиме нисең? Бөтен эшегез миңа килеп терәлгән мәллә. Бандитларны да, төркемнәрен дә белеп торасыз ләбаса. Мин төртеп күрсәткәнне көтеп тормагыз. Җыештырып алыгыз да ябып куегыз. Халыкның җаны тынар иде. Ябып куяр өчен суд карары кирәк. Суд булсын өчен җинаятьне исбатларлык дәлилләр кирәк. Веждуклар, күргән белгән кешеләрнең шаһитлык итүе. Әгәр дә безнең гражданнарның һәр кайсы намусы кушканча эш итеп, күргәнен, белгәнен ихластан сөйләсә, хулиганнар, бандитлар бу хәтле котырына алмас иде. Кыйналганы да, таланганы да курка. Судка барып шаһитлек кылсам, я үземне, я баламны үтерерләр дип котлары оча. Бер яңагына суккач, икенчесен куеп тора дигән сүз бар бит. Күпчелек шундый. Мин инде сезне андыйдыр дип уйламаган идем. Куркак диясем килми. Мондый очрак белән бәйләп, матбугатта исемегезне чыгартасыгыз килмидер бәлки. Сез менә шушы минутта бирегә камераларын сөйрәп, эфир журналистлары бәреп кируен теләр идегез мәллә? Эфир телевидениесының журналистлары чаялыклары, әрсезлекләре белән дан тота. Электрсеннәр генә. Бигрәк тә урысларга тел тидергән кеше килеп капса, кинәнәчәкләр. Алар каршында текила эчкән идем, мием түнгән, төн уртасында Кызыл Ай җәмгыятенең җитәкчесе Мусинаның тәрәзәсе турына барып, башымны урам баганасына бәреп ярганмын дип лыгырдап утыра алмассың. Кара даныңны миргә сибәчәкләр. Кеше күзенә күренерлеген калмас. Дөресен сөйләсәң, бөтенләй адәм хуры булачаксың. Соңгысын әйттердегез инде дип дәвам итте Нуриев. Ярылган баш ярылган, яралары төзәлгән. Үткәнне кире кайтарып булмый. Кемнедер утыртып куйганнан миңа ни файда? Ирләр бит без. Бер-беребезнең хәлен аңларга тиеш. Сул тарафка кыяклаган чакларның да булуы ихтимал. Нуриевның чырае кинәт яктырып китте. Ул тикшерүчегә якын үз итеп елмаеп карады. Нишләп әле без һаман минем хакта гына сөйләшәбез? Сезнең хәлләр ничек соң? Гаиләгездә иминлекме, фатир яклары ничек? Милициядә хезмәт хакы ташка үлчим дип сөйлиләр. Думада да бу мәсьәлә күтәрелде. Берәр теләгегез, тәкъдимегез булса әйтегез. Кызыксынуыгыз өчен рәхмәт. Өйдә иминлек әлегә. Урамнардан айырмалы буларак. Ничек мин сездән ярдәм сорыйм? Үзегез ярдәм итмисез бит дип борын астыннан әйтеп куйды да урыныннан кузгалды тикшерүче. Китәргә мөмкиндер бит. Сау булып торыгыз. Тагын берәр тапкыр һөҗүм итсәләр.
Нуриевның чырайы каралып чыкты. Нишләп әле алар гел-гел миңа килеп ябышсын? Үч алу максаты белән һөҗүм иткәннәрдер дигән фаразларда бар бит. Башта җаен табып нәрсәдер эчергәннәр, аннары артыгыздан килеп, андыйга бүтән юл куймассыз бит инде. Алар сорап тормый. Депутатская неприкосновенность дигәнне дә төкереп тә бирмиләр. Үз җилкәгездә татыдыгыз, без генә якын килә алмыйбыз. Бөтен ышаныч сездә инде, диде Нуриев йомшарып. Мондый хәлләр турында бүтән сөйләшергә язмасын иде. Күңелле шартларда очрашып, җиңүләрегез белән котларга насыйп итсен Ходай. Уңышлар телим. Исән булыгыз. Алгы бүлмәдә утырган зәңгәр күлмәкле хатын тикшерүчене күргәч ая үрә торып басты. Аның сөрмә тартылган соры күзләрендә сагаю, шөбһәләнү ярылып ята иде. Бу хатын нәрсәдер белә бит, дип уйлады Мансур Хуҗиевич. Кызганыч, чакырып сорашып булмаячак. Нуриев моңа юл куймас мөгаен. Кирәкмәгәнне әйтеп ташламагай дип шикләнер. Куркыр өчен бардыр сәбәпләре. Артыграк әйтеп ташладым дип уйлады әмир тикшерүче чыгып киткәч. Ул кадәр үк ачылырга кирәкми иде. Кем белә бит аның бу хәтле кире беткән икәнлеген. Казына да казына, Луизага барып ябышмагае. Алдыртырга кирәк аннан бу эшне. Алдыртырга да туктаттырырга. Шулай дип уйлап, өстәлендәге селектор аппаратының төймәсенә төртте ул. Илзирә керәле. Илзирә сискәнеп китте. Сумкасыннан кечкенә көзгә алып, агарынган чырайын карады. Ак якасын төзәтеп куйды. Йөрәгенең торсылдап тибүен басарга тырышты. Ни сөйләде икән анда тикшерүче? Ни әйтер хәзер аңа хуҗасы? Хуҗасы. Эш буенча гына да түгел, җанының, тәненең хуҗасы. Ул сугып җибәрүләреннән курккан кебек куырылып, кабинет эченә атлады. Ни булды дип сорады әмир, аның йөзенә карагач. Нәрсә? Төсең качкан, ширләмисеңдер бит. Башым авыртып тора. Илзирәнең йөрәге тигезрәк тибә башлады. Хуҗа тыныч күренә. Әле генә чыгып киткән адәм аңа андый-мондый хәүфле сүз әйтмәгән булса кирәк. Миндә баш даруы бар, биримме? Рәхмәт, мин эчтем инде, дип ялганлады Илзирә. Нишләп анда торасың, якынрак кил, утыр. Илзирә әле һаман тынычланып җитә алмыйча, сагаеп кына ян өстәл кырына барып утырды. Безнең монда үзгәрешләр булырга тора бит әле, диде әмир, аның йөзенә туры карамыйча. Үзең беләсең, гомер буе депутат булып булмас. Алдагыны уйларга туры килә. Мине Мәскәүгә эшкә чакыралар, мәдәният министрлыгына. Министр итепме? Илзирә хуҗасының югары күтәрелүенә куанырга тиеш иде кебек, әмма аның тавышында хафалану чагылды. Әмир карашын аска төшереп, башын селкеп куйды. Юк, милли республикалар буенча бүлек җитәкчесе итеп. Без монда киңәштек тә, ул тел очына килгән Луиза белән дигән сүзне йотып өлгерде. Бу тәкъдимне кабул итәргә кирәктер дигән фикергә килдек. Мәскәүгә китәсезмени? Кайчан? Министр кайчан приказга кул куяр. Монда сиңа да бер тәкъдим бар иде. Казан Суарты районы мәдәният бүлегенең җитәкчесе Смирнованы министрлыкка алалар. Шуның урынына сине куйсак, ничек уйлыйсың? Шактый югары урын, дәрәҗәле, тотрыклы. Алга таба үсәргә юллар ачыла. Бу инде сиңа депутат ярдәмчесе дигән вакытлы шөгыль түгел. 29 яшенә җитеп, күзгә күренерлек бернинди эш майтара алмаган, шәһәргә дә күптән түгел генә килеп урнашкан кыз, мондый сүзләрне ишеткәч, сикереп торып, мең рәхмәтләр укырга тиеш иде. Әмма Илзирә кузгалмады. Чырае ачылмады, киресенчә, күзләрендә соң дәрәҗәдә гаҗизләнү чагылды. Ничек буласың әле бу? Хуҗасы Мәскәүдә яшәячәк, ул монда каламы? Әмир аны сүзсез аңлады. Урыныннан кузгалып, янына килде дә иңенә кулын салды. Илзирә аның беләгенә ябышты. Мин синсез яши алмыйм. Әмир аның башын сыйпады. Хатынның көлсү чәче лак белән катырылган иде, уч төбен кирләндергәндәй итте. Шулай шул инде ул. Яратам дигәндә, газапларына да әзер булырга кирәк, диде әмир ниндидер ичке бер мәгънә белән. Мин синең төшеп калуыңны теләмим.
Оягыңдан нык басып тұрсаң иде. Олда не булмас. Тошлама мине. Казан белән Мәскәү арасы ул хәзер 2 урам арасы кебек кенә. Самолетлар очып тора, поездлар йөреп тора. Илзирә оягына басып, аны үбәргә теләде. Әмир сак кына читкә этәрде. Сабыр, ни булды әле сиңа? Эш урынында ярамаганны беләсең лә баса. Монда син фәкать депутат ярдәмчесе генә. Калганы кеше күзеннән читтә. Бүген килгәме? Килми калма. Бүген булмас. Районнан кунаклар килә. Иртәгә. Иртәгесен карарбыз. Мин хәзер китәргә тиеш. Шоферга әйт әле, әзер торсын. Илзирә чыгу ягына борылгач, Әмирнең йөзе кырысланып, карашы котыланып китте. Сөям дигән була үзе. Сөю түгел, саташу бу. Сөйгән ярыңа теләсә нәрсә эшрәләр димени. Тикшерүче психотропный препарат дип атаган нәрсәне аның бакалына фәкать шушы хатын гына сала ала иде. Кичне ул аның янында үткәргән иде шул. Әйе, текила эчтеләр. Табында авокадосы да, помидоры да, тагын төрле тәм-тым бар иде. Кәеф күтәрелеп тамак туйгач, Әмир гадәттәгечә аны биленнән кычып, үз янына диванга тартырга тиеш иде. Әмма аңа әллә ни булды. Күз алдын тыман сарды. Колагында көлү тавышы яңгырады. Ха-ха-ха. Киң идел. Яр читендә ялгыз өянке. Кымлыкта баш очына зәңгәр йөзгечләр күтәргән кыз. Аның югары совет бинасы янында, зәңгәр чыршылар янәшәсендә курткасының чабуын ачып, көмеш билбавын күзгә ташланырлык итеп күрсәтеп басып торган чагы. Мин сине шундый сагындым, дигән тавыш ишетелде аңа. Киләм, хәзер киләм дип җавап бирде Әмир күңеленнән. Син кая дип аның җиңенә ябышты Илзирә. Онытып җибәргәнмен. Килергә тиешләр бит миңа. Кая, озатып куям. Озатмыйсың бер каяда. Кайчаннан бирле син мине җитәкләп йөри башладың әле. Урамга чыккач, узып барган Жигулины туктатты да, Читаев урамына диде ул. Каян белде икән ул Әминәнең кайда торганын? Ник кирәк иде ул аңа? Ләкин белә иде, кирәк иде. Аның дөньяда яшәгәнен белеп торырга кирәк иде. Рәхәт яшәгәнен. Алай да бу теләк, бу хис күңелнең иң тирән бер почмагына кереп пыскан иде бит инде. Бөтенләй сүнгән, көмеш билбаулы кыз тәмам онтылган кебек иде. Ничек булай ялкын теле кебек үрләп чыкты да тәкатьсез итте соң әле ул. Хәзер менә шушы минутта аны иңнәреннән кычып күкрәккә кысасы килә. Алтын кысалы күзлеген салдырып, мөлдерәгән күзләренә карап, ничек яшисең минсез? Бәхетлеме син дип сорыйсы килә. Мин бүләк иткән көмеш билбауны киясеңме? Машинадан урам чатында төшеп калгач, кыр-кырыйларына тездән югары итеп кар өелгән юл буйлап, тар аулак урамнан бераз барды да, туктап 3нче каттагы тәрәзәгә төбәлде ул. Алтын су пәрдәләр аша йомшак яктылык сибелә. Аңа берәүнең янган йөрәгеннән ургылган ялкынның шәүләсе дә кушылган кебек иде. Менә ул пәрдәне ачып карар, күрер һәм Әмир аңа әйткән иде бит. Күзләрем лазер кебек. Шуның нурлары белән сине чакырдым диеп. Хәзер дә чакыра. Ул сизәр, йөгереп чыгар. Каршы йорт артыннан 5-6 ир заты килеп чыкты. Кычкырып сөйләшүләренә һәм кулларын йыгышсыз булгауларына караганда яшьләр иде булар һәм солмыш иделәр булса кирәк. Мәгәен сыраны артыграк чимереп җибәргәннәрдер. А этот дядька что тут делает? Бу абзый ни эшли монда? Күзгә чалынганы юк, безнекенә охшамаган. Клёвый такой, портфель тоткан. Глянь, это ж депутат. Күзеңне ачыбрак кара. Каян килсен монда депутат? Кайчан күрдең? Бер шишәдән сыра чимердегезме әллә? Листовкаларда аның чырае иде. Нинди листовкаларда? Сайлаулар алдыннан минем әни баганаларга ябыштырып йөрде. Төргәге белән өйгә алып кайта иде. Эшсез өйдә ята бит. Ә бу тип листовка тараткан өчен акча түли. Ага, акчасы күп димәк. Долларлары диген. Депутатларда бабло күп. Бир әле абзый портфелеңне, дип дипломатка ябышты берсе. Анда акча юк. Кисәдәгесен хәзер бирәм, шауламагыз дип, сул кулындагы дипломатын ычкындырмаска тырышып, уң кулын пальтосының ички кисәсенә тыкты Әмир.
Әмма тегеләр тынычланырга уйламыйлар да. Аны уратып алып таптаналар иде. Тәрәзәдән төшкән яктылыкта Әмир аларны бик яхшы хәтерләп калды. Бигрәк тә берсен. Бүре карашлы, кыек борынлы, киң чырайлы 16-17ләр тирәсендәгесен. Сул кашы җөйле, бокс белән шөгыльләнәдер дә, шунда бәреп ярганнардыр. Урам хулиганнары идән асларында спорт бүлмәләре ясап, тәннәрне ныгыта, йодрыкларын чарлыйлар. Бу да шушындыйлардан иде мөгаен. Әмиргә ул беренче булып сукты. Тик моны тикшерүчегә әйтергә ярамый. Чөнки бер әйтү белән генә бетмәячәк. Кат-кат кабатларга мәҗбүр итәчәкләр. Прокурорга, адвокатка, суд каршына бастырып. Аннары мөгаен журналистлар килеп бәйләнер. Алар инде төбенә төшми калмаслар. Кайда идем, кем белән идең, кая бардың, ник бардың. Телеңне тыярга туры килә. Алар каршында гынамыни? Бәясе 3 тиенгә тормаган менә шушы томана хатын алдында да уйлаганыңны әйтеп булмый. Югыйсә, вон, күземә күрнәсе булма дип кычкырырга тел кычытып тора да бит. Баштук бәйләнергә кирәк түгел иде, якын китермәскә иде, ләкин бу очракта да бәгыр пәрәсе, йөрәк ярасы сәбәпче булды. Сайлауларда җиңүгә ирешкәч, кичен канатланып кайткан иде ул Казанга. Сөйгән ярының да дөньясы түгәрәк, күңеле күбәләк икәненә бер шиге дә юк иде. Ә ул бергәләп шатланасы, ышанасы урында аның куаныч балына дигет салды. Тулай трах янындагы беседкада үз-үзен белештермичә Әминәнең яңагына сукканнан соң, Әмирнең хәле бик яман иде. Күк биеклегендә өермәгә юлыгып канаты кайрылган, упкынга убылган бөркет үзен шулай хис итәдер. Юанырга кирәк иде аңа, онытылырга кирәк иде, ләкин ничек? Фатирына кайтып керүгә ул, нишләгәнен белештермичә, телефонга ябышты. Кил, диде. Кая? Казанга. Адресны беләсең. Ничек? Төн уртасындамы? Ярдәмчемме син минем, юкмы? Миңа ярдәм кирәк шушы минутта. Юлда машиналар йөреп тора. 5 сәгатьтән көтәм. Илзирәшеннән да ул әйткән сәгатьтә килеп җитте. Иртәнге 5 иде бу. Күңеленең аеруча нечкәргән, тәннең сусаган чагы. Ниндидер сүзләр әйтелде бугай, истә калмаган. Әмирнең тәненә бушану, рухына ирлеген раслау зарур иде. Ә Илзирә мондый сәгатьләр турында күптәннән хыяллана иде инде. Шуннан соң алар әледән-әле очраша торган булып киттеләр. Луиза әхлак иясе, туйга кадәр үзенә якын китерә торган түгел. Әмир кебек таза, дәртле егетнең хәлен аңламый да, кызганмый да. Бу очракта Илзирәнең кул астында булуы бик уңайлы килеп чыкты. Ул инде студент чагында үз-үзен онытыр дәрәҗәдә гашыйк булган, егетен кызганган, аның хәленә кергән. Егет хәленә кергән кыз белән ни буласы билгеле. Аннары тормыш сукмаклары аерылу да гадәти күренеш. Хәзер ул ирекле, ни кыланса да килешә, берәүгә дә зыян салмый. Ара-тирә очрашып сөешү икесенә дә бик рәхәт һәм кирәк иде. Әмир өйләнгәч тә бу шулай булып калды. Ахыр чиктә Луизаның да кәефе үзгәреп тора. Я җаваплы эшеннән арып кайткан, я вакытсыз чагы. Нәрсә күп сөйләп торга? Югарыга күтәрелгән шәхеснең сөяркәсе булып бик тә табигый. Бу гамәл аның ирлек абруен күтәрә. Әхлак ягыннан карасаң да гаепләп булмый. Мөселманга 4 хатын фарыз. Күпләр шулай дип саный. Саграк булырга гына кирәк. Алай-булай бала табып куймасын тагын. Хәер, хәзерге вакытта андыйдан саклануның чаралары җитәрлек. Һәммәсе җайга салынган, борчылырга сәбәп юк иде шикелле. Тик менә вакыт узатыргач, бу хатыннан күңел бизә башлады. Мәхәббәт кешене бизи диләр, шулайдыр. Әгәр чамадан ашмаса. Әмма артыкка китсә, сөю хисе дә файдага түгел. Күзе тынып, башы мингерәп, үлеп гашык булган кешене күргән һәркем моны белә. Баштарак күренми иде кебек. Тора-бара Илзирәнең күз төпләрендәге вак җыерчыклар күзгә ташлана башлады. Дөрес, ул аларга шәмәхә сөрмә сылап куя. Әмма бу аны бизисе урында курчак кебек җансыз итә шикелле.
Күзләре шундый ялварып карый. Эт булса кыйргын булгар иде. Аның гел ярарга тырышуы, килешсез сырпалануы тәмам күңелне кайтарды. Бурыч җитми бу хатынның ашына. Кәнфит сурып кына тамак тоймый. Аннары шунысы, бүген рәхәт шигенегенә кайгыртып яшәп булмый, киләчәк турында да уйларга кирәк бит. Бу хакта ачылып сөйләшүгә Әмир юл куймый куюын. Әмма сөяркәнең кыланмышларыннан зурракны өмет иткәне сизелеп тора. Ахмак. Берәр буйдакны каптырып, үз уясын кыруны кайгыртырга кирәк иде. Тик нишлисең? Хис тыманы сарган башта ми сыйгая шул инде. Араларны кырт кисеп үзеп булмый. Бергә эшлиләр бит. Эшеннән чыгару да хәүфле, әллә ниләр кыланып ташлауы бар. Мәскәүдән эшкә чакырып тәкъдим килгәч, Әмир бу четрекле мәсьәләнең дә үзеннән үзе хәл кылыначагын уйлап тынычланып киткән иде. Ул китә, срогы чыккан сөяркә монда кала. Әйе, срогы күптән чыккан. Чөнки яшәүнең тәмен һәм рәтен белгән ирләр бер үк хатынны сөяркә итеп 2 елдан артык тотмый. Шундый вакытлы иде Мәскәүләрнең тәкъдиме. Күңелнең иң нечкә җирен сызландырып торган берәүдән дә ерагаясың. Мондагы кебек, әледән-әле очраклы рәвештә 100-100 килеп, йөрәк җәрәхәтен тырнап торулар бетәр. Үзләреннән үзләре аның тарафына тарткан аякларны тыясы булмас. Әйе, читкә китәргә тели иде Әмир. Җырда да җырлана бит. Үз ярыңда ят була икән, читтә йөреп күңел кирләнсә. Әмир күңеленең кирләнүен генә түгел, мүкләнүен тели иде. Әйе, мүк бассын аны. Иң бәхетле минутларны искә төшереп, сызланырлык булмасын. Һәммәсе җайга салынган иде бит инде. Илзирәне дә шундый шәп урындыкка утырту мөмкинлеге табылган иде. Бугазы тыгылсын, үте сытылса да, үч алудан тыйылсын, астан кисәргә ажгырмасын. Ул әнә нәрсә уйлап чыгарган, сөйдергеч эзләп тапкан. Ни генә уйлап чыгармый бу хатын кыз дигәнең дип уйлады Әмир. Кыланмышлары акылга сыя торган түгел. Чыпчык кебек хатыннар бөркеттәй ирләрне аулап, канатларын бәйләп куя кайчакта. Бәйләсә генә бер хәл иде, сындырып упкынга ыргыта. Сак булырга кирәк, йөрәккә якын алмаска. Әмма йөрәк акылның киңәшен тыңламый, үзенчә сыкрана иде. Соңгы елларда кайбер йортларны Казанда моңарчы күрелмәгәнчә җиһазлый башладылар. Бу бина шундыйларның берсе иде. Тыштан караганда гадәти кебек кенә, ә эченә керсәң, киң генә бүлмәнең бер ягы озын тар өстәл белән бүлеп алынган. Аның артында кара костюм, ак якалы ыспай егет утыра. Арырак зур яшел пальма. Аның янында аквариум, аның эчендә кызыллы зәңгәрле, киң койрыклы балыклар су үсемнәр арасында йөзеп йөри. Икенче стена буенда кечкенә генә куыш ясалган, анда кием илгечләре. Халык күп ай кала торган урын түгел, шунсы да җитә. Аның янәшәсендә ак күн белән тышланган диван. Илзирә килеп кергәч, егет тигез тешләрен йылкылдатып, авызын йырып, аяк үрә торып басты. Исәнмесез, хуш киләсез, рәхим итегез. Сезнең икенче тапкыр килүегез шулай бит. Һәммәсен каян исендә тота икән дип уйлады Илзирә. Әйе, икенче, диде ул йөзен сытып. Салыгыз пальтогызны. Булышыммы? Кирәкми. Илзирә зәңгәр чәшке бүреген шундый ук якалы күксел пальтосын салып элеп куйды. Сез бүгенгә язылмаган идегез, диде егет. Роксана миңа сорауың булса теләсә кайчан мөрәҗәгать итә аласың, диде. Сорау туды, килдем. Әлбәттә. Аз гына утырып торыгыз, дип диванга ишарәләде егет, аның төксе кыяфәтенә игътибар итмичә. Анда алдан язылып килгән кеше бар әле. Ул кул сәгатенә күз салды. 40 минут үтте инде, хәзер чыгар. Шулай дип, почмактагы ачык ишектән эчкә кирип китте ул. Бераздан кире чыгып, хәзер, диде дә үз урынына кирип кунаклады. Моңарчы Илзирә сихерче күрәзәчеләрнең үзләрен дә, килгән кешеләрне кабул итә торган бүлмәләрен дә бөтенләй башкача күз алдына китерә иде. Китаплардан укыганы, киноларда күргәне бар.
Аларның куышы караңгы, почмакларында әллә нинди шәүләләр шәйләнә. Зур өстәл өстегенә яп-якты итеп яктыртылган. Анда йодрык хәтле пыялашар ялтырый, кәрт чәчелеп ята. Күрәзәче исә кара киемнән, күзләре йылык-йылык итә. Ул карлыккан тавыш белән аңлашылмас телдә ниләрдер сөйләнә. Әмма монда бөтенләй башка. Әле генә байып киткән эшем кешесенең офисы кебек иде бу. Әйе, бинасы да заманча, исемнәре дә бүтән. Элек багучы, күрәзәче, сихерче булсалар, хәзер экстрасенс, астролог, эзотерик. Әйтүләренә караганда бөтен гамәлләре фәнни нигезгә корылган. Соңгы вакытта алар ифрат ишәеп китте. Кайберләрен телевизордан күрсәтәләр. Бәгъзеләре чир-чирдан иза чиккән халыкны клубларга җыеп, һәммәсен бер юлы дәвалый. Күпләр шифасы тиде дип тә сөйлиләр. Инде бәхетсез мәхәббәт, халыкча әйткәндә, кысыр гыйшык дигән йөрәк чиреннән дәвалаучыларны әйткән дә юк. Кирәк икән сөйдерә, кирәк икән биздерә, ни телисең? Илзирәнең исә бу төр хастасы азганнан аза бара, түзәр әмәле калмаган иде. Газаптан котылу чарасы бер генә. Әмир хатынын айырсын да аңа иленсен. Ләкин менә һаман суза бит. Бу хакта авыз ачарга ирек бирми. Сүзне икенчегә бора, я назлап хәлне ала. Аннары кистереп сорап та булмый. Өстенә бастыра торганнардан түгел. Берәрсенә ишеңне бушатудан да тыйлырга туры килә. Сире читкә тибелсә, Әмир шундук аннан йөз чиерәчәк. Чарасызлык китерде Илзирәне бирегә. Томана да түгел бит үзе, югары белемле аңлы хатын. Юк барга ышанып, хәләл акчасын шарлатаннарга үз куллары белән күп очракларда чират тырып илтеп бирүчләрне ахмакларга саный. Ләкин менә үз башыңа төшкәч, бүтәнчәрәк уйлыйсың икән. Шул хәтле кешеләрнең һәммәсе дә шыр дивана түгелдер. Кемнәрдер файдасын күрәдер. Югыйсә, меңнәрчә халык клубларга агылыр идеме дә, дәвалаучыларның ишек төпләренә чиратка тезелер идеме? Арадан берсенең моңарчы бер кайчан ишетелмәгән исеме матур яңгырашлы, серле тоелды. Роксана. Еш колакка чалына. Әмма кем ул? Каян? Кайсы милләт кешесе? Исеменә карап моны һич тә әйтеп булмый. Илзирә аның телефонын эзләп тапты, шалтыратып чиратка язылды. Аңа бер атна алдан басалар икән. Бу үзе генә дә өметне ныгыта торган фал бит. Билгеләгән вакытында килде, киңәшләрен тыңлады, дәвасын алды. 150 мең тәңкә акчасын шушы ак якалы егеткә калдырып чыгып китте. Роксана күпләр кебек акчаны доллар белән саны икән. Даруы $30, ә $1 бу вакытта, ягъни 97 елның башында 5 меңгә алып була иде. Эй, кадалсынла 150 мең. Тик ярдәме генә тисен иде. Аннан гына белмәссең, депутат Нуриев ярдәмчесенә яхшы түли. Әмма ярдәме тимәде шул. Киресенчә, Роксана биргән сөйдергечне ишкәч, Әмир киенде дә чыгып китте. Һәм олы казага торды. Табигый ки, Илзирәнең җен ачулары чыккан иде. Сихерченең яки үзе әйткәнчә эзотерикның чырайына бәреп кемлеген әйтергә һәм акчасын кире таләп итәргә килгән иде ул. Ләкин бу юлы да алдан ниятләнгәнчә барып чыкмады. Эшке ишектән бер юан хатын белән чикердәшә Роксана үзе килеп чыкты. Илзирәгә елмаеп сәлам бирде. Исәнмесез? Бер генә секунд дип, теге хатынга кара күл тунын кигезеп, сумкасын тоттырып, ишекне ачып узатты. Аннары турай баскан Илзирәне назлы хәрәкәт белән иңеннән кочып алды. Әйдәгез, әйдә дип эшкә алып кирип китте. Анда урындыкка утыртты, үзе өстәле артына узды, аның тартмасын ачып, конверт алды да Илзирәгә таба шудырды. Таныш конверт. Илзирә акчасын шуңа салып биргән иде. Менә акчагыз, бирегез диде. Нәрсәне? Мин сезгә биргән идем, шуны. Әйткән идем ич, әгәр кире уйласагыз, яки кулланырга җай чыкмаса, кире китерерсез дип. Илзирә челтәрле ак күлмәк кигән, салам чәчен ире дулкыннар ясап иңнәренә төшергән нечкә кара кашлы, озын кара кирфекле бу хатынга
бәлки кызгадыр, беренче күргәндәй шаккатып текәлде. Теге кара костюмлы егетне алып кирип, янына бастырсаң, кияү белән кәләш диярсең. Шундый яшь, шундый чибәр. Заманасы бүтән, сихерчеләре дә бөтенләй башка. Ул миндә юк. Кая куйдыгыз? Сез әйткәнчә эшләдем, ишердем. Эчтемени? Эчте. Аннары ни эшләде? Киенде дә чыгып китте. Шуннан соң килгәне юк. Роксананың чырае җитдиләнде. Сез миңа теге килүегездә дөресен әйтмәгәнсез. Йөрәк мәсьәләсен хәл иткәндә ихлас булу кирәк. Нәрсәне дөрес әйтмәгән? Хатыны белән мәҗбүри генә яши? Эш өчен кирәкмәгәнгә генә? Яратуын мине генә ярата? Хатыны белән ничек кенә яшәмәсеннәр? Аралары нык. Менә ярату мәсьәләсенә килгәндә. Сез бит миңа аның карточкасын күрсәтмәдегез, исемен әйтмәдегез, тойгыларын белеп булмады. Сезнең хисләрегездә ул бердән-бер булып чыга. Тик аның өчен алай түгел икән бит. Монда хатыны белән сездән башка тагын берәү бар. Мин биргән эликсирны эчкәч, аның уйлары буталган, хисләре көчәйгән. Һәм ул күңеле тарткан, җаны сөйгән яры янына ашыккан. Тик ул кешесез түгел. Нишләп сөйгән янына булсын? Миннән киткәч, аны урамда кыйнап ташлаганнар. Эликсир тәэсирендә ниндидер сугыш чукмарлары янына разборкага чыгып китмәгәндер шәт. Крутойлардан да түгелдер бит. Хәтта крутой булса да. Алар да бит гел сугышып кына яшәми, сөешә дә. Менә көтмәгән җиргә барып кирип, көндәше тукмап ташлаган булуы ихтимал. Илзирә күз яшьләренә буылып башын иде. Роксана өстәл артыннан чыгып, хуш исле кул яулыгы белән аның битен сөртте. Салындырма башыңны, диде. Турайып утыр әле. Күтәр кирфекләреңне. Гөлгә кара дип, тәрәзә төбендә кып-кызыл чәчәккә төренгән, кылачка чак сыярлык зиго кактуска ымлады ул. Кыш уртасында чәчәк ата торган бу гөлне халык арасында декабрина дип атыйлар. Роксана ике учын Илзирәнең башы тирәсендә әйләндерә башлады. Исеңә төшер әле, диде. Бу беренчесе түгел бит. 17 яшеңдә син үлеп гашыйк булган идең. Ул да сине яратты. Мәхәббәтегез елларга сузылды. Тәмам бер җан, бер тән булып беткән идегез. Һәр хәлдә сиңа шулай тоела иде. Әмма ул сине ташлады. Күз алдыңда башка берәү белән чуала башлады. Сиңа хәзергедән дә авырырак иде. Үлсәм иде дигән чакларың булды. Әмма узды бит, онтылды. Чыннан да, ул чакта да йөрәкнең сыкрануына түзеп булмас кебек иде. Әмма хәзер искә төшергәч, күңелнең бер кылы да тибрәнмәде. Яңа хәсрәт искесен баскан. Алайда элек кичергән хисләрне хәтергә китерү бүгенге кичерешләр ялкынына су бөркегәндәй итте. Сызлануны киметә икән. Уйлар тынычланып киткәндәй булды. Күзләр ачылып, каршыдагы гөлнең чәчәкләре тагы да җитрәк, мулрак тоела башлады. Ах, нинди гүзәл тәлгәшләр. Тик ник аска карап чәчәк аталар икән. Роксана аның башын сыйпады. Хикмәт анда түгел, синдә, диде. Үзең шундыйларны сайлыйсың. Мин түгел ул. Бер вакыт төн уртасында Балкыштан Казанга килергә кушты. Төн уртасында нинди эшләр эшләнгәнен белгәнсеңдер бит. Димәк, үзең теләгәнсең. Табигатың шундый синең. Газаплана сөя торган. Берәүләргә мәхәббәт куаныч алып килсә, икенчеләргә әрнүләр китерә. Ни хәл итәсең? Синең табигатың соңгысына ятышлырак шул. Аңлап җиткермәстән каты күңелле кешеләргә тартыласың. Моннан соң белерсең инде. Яр сайлаганда акылыңны ныграк эшкә җигәрсең. Ватаным Татарстанга Кызыл айның эшчәнлеге турындагы чираттагы мәкаләсен алып баргач, Әминә үзенең уй борчуларын Хәкимә Гатинага да сөйләп алды. Фридрих Шиллер сүзен исеңә төшер, диде Хәкимә. Хәтерлисеңме? Мавр үз эшен эшләде. Мавр китсә дә ярый. Мелековта тиешлесен булдырды. Хәзер аның кирәге калмады. Ничек алай? Менә шулай. Ил язмышын хәл иткәндә, халкы өчен башын балта астына куярга әзер торган шәхесләр кирәк иде. Революциягә тиң вакыйгалар көтелә. Алда ниләр буласын һичкем белми иде.
Мең рәхмәт Марат Мөлековка. Төп мәсьәләләр тыныч юл белән хәл кылынды. Хәзер инде һич курыкмыйча хокукларны яклап биек трибуналардан кычкырып сөйләп була. Нуриев кебек итеп, шәп сөйли бит. Сөйләмәсә әйбәтрәк булырмы идем әле? Кем алай ди? Сөйләсен, халыкны яклый, милләтне үстерергә ди. Шуның өчен депутат итеп сайланган да ул. Безнең җитәкчеләргә Мәскәү каршында үзләренең эшен ифрат җаваплы һәм үтә дә катлаулы итеп күрсәтү өчен андый кеше бик кирәк. Таләпчән дә үзе, һәммә берәүгә дә йодрык янамый. Аның сүзен ишеткән укыганнар һәммәсе мөкибән. Шундыйларга килде замана. Әминә моңа ни дип тә әйтергә белми аптырап калган иде. Берничә мизгел тынып торганнан соң Хәкимә: "Миңа калса, синең хакта да үз эшен эшләде инде, китсә дә ярый дип әйтеп була кебек" диде. "Каян китим? Кая? Син ул кызыл аеңда күпме әвәрә килеп йөрергә уйлыйсың? Беләсең бит инде, безгә халыкара оешмаларга керергә, татарларны бөтен дөньяда игелекле халык итеп танытырга. Син соң үзең сизәсеңме? Бу илдә андый оешмаларның да вакыты узып барганын. Ни генә дисәң дә, тормыш әкренләп җайга салына. Соңгы вакытта бер сынык ипигә тилмерүчеләр күп күренми. Дәүләтнең нигезе ныгытыла, хакимияттә утыручылар гражданнарыбызны кайгыртуны тулысынча үз өстебезгә алабыз дип сөйләнәләр. Күрдә тор, сезнеке кебек оешмалар бернинди ярдәмсез, яклаусыз калдырылачак. Кая барып, ни генә кыра алырсыз икән? Өстә Нуриев кебекләр утырганда, сәясәт мәйданында Мусина кебекләргә урын юк." Моңа каршы чәчрәп чыгарга ымтылды Әминә. Һәммә шундук сүрелеп башын иде. Чөнки редакциядәге яраткан эшеннән кысып чыгарылгач, яклау үзләп әмиргә барганы исенә төште. "Синең кебек сүзнең гелдересен генә сөйләп, яңа юллар ярып йөрүчеләр кирәкми аларга" дип дәвам итте Хәкимә. "Өстән кушканны үтәүчеләр булса шул җиткән. Шулай булгач, алдагы көндә нишләреңне уйларга вакыт түгел микән? Бәлки, каләмеңне ныклап эшкә җигү дөресрәк булыр." Мондый уйлар Әминәнең үз башында да шактыйдан айкала. Тик ул бу хакта кайда да булса сүз кузгатырга тәвәккәлләмәгән иде әле. 8 март бәйрәме уңаеннан телевидение тапшыруы бара. Исемнәре илгә танылган иратлар хатын-кызларны котлыйлар. Уртада гадәтенчә иркенәеп, тезләрен киң йырып, уйчан чырайлы Әмир Нуриев утыра. Хатын-кыз чын мәгънәсендә бәхетле булсын өчен, аны иң беренче чиратта авыр эшләрдән азат итәргә кирәк дип сөйли ул. Табигать тарафыннан йөкләнгән зур вазифаны үтәргә шартлар тудырырга кирәк аңа. Ул кешелекне киләчәккә алып бара. Бала таба, имезә, тәрбияли. Без ирләр бәби таба алмыйбыз. Безнең бурычыбыз хатын-кызны авыр эшләрдән бушатып, гаиләне матди яктан тулысынча тәэмин итү. Безнең вазифабыз әниләребезне, хатыннарыбызны, кызларыбызны кадерләү. Аларның тормыш күген каплаган болытларны тарату. Без алар өчен чыннан да алтын багана булырга тиешбез. Моны карап тыңлап утырган Әминә көлеп җибәрде. "Эй, хыялый, һәммә хатыннарга синдәй алтын багананы каян җиткерәсең? Бердән-бер бит син, бердән-бер." Үгез базарының пәһлеваны иде бу ир-егет. Бер кулында чукмар, бик хәтәр күренә. Һәммә ул бер кайчанда аның белән көчлеләргә кизәнмәячәк. Икенче учында 3 алма. Өчесе дә саф алтын. Тик берсе дә ул теләгәнчә түгел. Бу гаяр ирнең кайчандыр алып батыр кебек җиде ул үстерү алай гына да түгел. Хәләл җифетен герой ана итеп 10 бала тәрбияләү турындагы хыялын әллә соң Әминә генә хәтерли микән? Хатынына андый таләп куйды микән ул? Хәлбуки, Луиза Нуриеваның герой ана булырына зур өметләр баглап булмый әле монда. Бердән-бер кызлары мәктәп яшенә җитте инде. Икенчесе туар дигән сүз ишетелми. Чөнки зур урында утыра Нуриева. Шәһәр советының мәдәният бүлеген җитәкли ул. Вечерняя Казань газетасында аны первая леди города Казани дип атыйлар. Чибәр,
Білімлі, зыялы. Заман хатыны, ішлеклі дама, зур жетекші Луиза Нуриева. Миллионнарға үлгі етіп қойылған. Рәуш қияфәтіне қарағанда ул маңа һич шиксез лайық. Андый шәхесне билгеле инде ел аралаш құрсақ күтәрттіріп, бала имездіртіп, үйдә утырта алмассың. Хәйер, Әмир маңа ризасызлығын сиздерми. Киресенчә, жай туры килгән сайын хатынын мактап сөйли. Илдә дә матур гаилә инде. Әминә кірфеген қоғарған ұтып, телевизор экранына текәлгән, езендә үртәү үшекләү қатыш сөйіп елмаю, күңілі тулы қуаныш. Сөйлә, алтыным, сөйлә, өйрәт халыкны дөрес яшәргә. Минем өчен сүзләреңнең мәгънәсе мөһим түгел, тавышың гына яңгырасын. Йөзеңдә рәхәт яшәүеңнең чолымнары күренсен. Мең рәхмәт сине шушылай күтәргән язмышка. Мең рәхмәт халык алдында абруеңны югары тотарга ярдәм иткән хатыныңа. Син шушындый күз күрке булганда, минем өчен дөнья яктырак. Исән генә була күр, яшә генә. Алсу Каюмова укыды.